Делегатлар төбәк тарихын өйрәнү проблемаларын, музей эше, шәҗәрәләр төзү, аеруча татар авылларының бүгенге хәле һәм киләчәге турында фикер алышты, тәҗрибә белән уртаклашты. Безнең татар тарихыбыз искиткеч бай һәм ул бит инде ниндидер Уфа, Оренбург, Казанда гына түгел, ул безнең бихисап татар авылларында ясалган тарих. Чөнки беләсез бит инде безнең халкыбыз дистәләгән гасырлар буена авыл халкы булып яшәгән. Һәрбер авылда безнең мәдрәсә булган, анда мәчет булган, имамнар укытканнар, мөгаллимнәр укытканнар. Шуңа күрә менә бу авыл тарихы безнең өчен бик әһәмиятле әйбер. Байрам белән сезне, кадерле дуслар, Кузбасс, матур гына, зур гына. Безнең өлкәбек яшәде, анарга 300-нче генә. Кемерово өлкәсеннән килгән милләттәшләребез Юрты Константиновый, ягъни Томайыл авылы тарихы белән таныштырды. Биредә бары 90 кеше генә яши, шуңа карамастан авыл халкы тамырларын саклап калырга тырыша. Мечеть у нас, конечно, в плачевном состоянии. Это единственная в области мечеть, которая была построена в 1900 году. Да. Минарет развалился. Вот наша задача сейчас во что бы то ни стало восстановить эту мечеть. Вот у нас сейчас развивается второй год туризм. У нас даже там в деревне открыли туристическую базу охотничью рыболовную. И вот мы приглашаем всех туристов. Вот у нас визитки есть, мы раздаем, приглашаем. И вот работаем с туристическим агентством в Кемерово. У нас даже был один заезд. Форумның төп максаты төбәк тарихы белән кызыксынучыларны туплап, аларга фәнни ысуллар белән эшләүне күрсәтү, эзләнү юлында барлыкка килгән проблемаларны шишәргә ярдәм итү. У нас очень много молодых краеведов, которые начинают работать. Естественно, есть определенные сложности. Допустим, мы сейчас рассматриваем, у нас была секция, то есть по работе с архивами, есть определенные трудности. Это, допустим, прочтение документов, допустим, у кого-то удаленность архивов, допустим, невозможность, допустим, почищения. То есть мы эти вопросы будем решать, как говорится. Чарада галимнәр, тарихчылар, укытучылар һәм музей хезмәткәрләре катнашты. Төбәктә 28 меңдән артык татарлар яшиләр. Аларның күбесе Төмән яктан һәм Казан яктан килгәннәр. Татарлар үзләренең телләрен сакларга тырышалар. Безнеке бер автономия, үзебезнең ватан дип аталган Салихардта күп ел эшли, 92 елдан эшли. Бәйгеләр үткәрелә, сабантуйлар үткәрелә, төрле проектлар яшьләр белән эш алып барыла. Тәҗрибәм белән уртаклашып, әлеге конференциягә килдем. Иптәшләремнең эшләрен тыңладым. Шушы конференцияның оештыручыларга бик зур рәхмәт. Без менә шушында җыелып, кем ничек эшли ала, нинди мөмкинчелекләр тудырылган һәм ничек эшләргә икән чыгу юлларын эзләдек. Бик кызыклы безнең секциябыз булды. Россиядә 5000гә якын татар авылы бар. Шуларның 1000 ярым тирәсе Башкортстанда исәпләнә. Галим Илдар Габдрафиков фикеренчә, төбәк тарихын өйрәнүгә фәнни яктан гына түгел, шәхси яктан да кызыксындыруны арттырырга кирәк. Һәрбер кеше менә үзенең һәрбер гаилә үзенең менә шәҗәрәсен төзергә тиеш, шундый менә үзенең тарихын, үзенең авыл тарихын белергә тиеш. Бу инде менә краеведлар бит инде безнең төбәкне өйрәнүчеләр, тарихчылар гына түгел, тарихны түгел, алар инде шәхесләрен дә белергә тиешләр. Безнең теләк бер. Шушы чаралар дәвамлы булсын һәм киләчәктә дә шулай итеп, матур итеп җыелышырга насыйп булсын. Уфада башланган 5-нче Бөтенроссия төбәкчеләр форумы быел җәй август аенда Омск шәһәрендә дәвам итәчәк. Миләүшә Латыйпова, татарлар.